Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. 75 бірәмлік техника қолада, 26 трактор ауылда, әлмәтні қуардан чистарту дәвам ете. Укытушы болу ауырма, 4 ғасырлық ғымыми педагогик стажы болған Вәли Ахметовлар нәсілі бұл сұрауға жауапны түгел әйте ала. Бәйрәмнәр уссада қыш бабай қонақлар қабыл етіп тұқтамай. Бөгілмәді резиденция ашылды. Әлмәт урамнарын қор кіртлерінен бір отна ішінде тартышақлар. Район башлығы Тимур Ногуманов бұл хақта өзінің ВКонтакте шілтеріндегі аккаунтында традицион туры эфир вақтында хабар етті. Эфирда шәһәр башқарма комитеті жетекшісі Айнур Исхақовта қатнашты. Қолабыз урамларына тілтіш тидірерлік болмаса да, ишік оларында ишіліп еуған қордан хасил болған күртлеріне жүйіштіріп бітіру үшін yorысы тырышасы бар. Бүгін әлмәтті 494 көп фатырлы йорт ишік алды есепләнә. Шәһәр җитәкчелеге жауаплы хезмәтләр идарәче компанияләр белән берлектә максатның зурысын билгеләгән. Көненә 100 йорт ишек алдын тулысынча чистартып бетерү. Әлбәттә инде авыл җирлекләрендә дә урамнарны тәртипкә китерү бурычы тора. 36 авыл җирлегендә бүгін 26 МТЗ-80 маркалы техника есепләнә. У нас помимо техники самих поселений также привлекалась техника учреждений организаций. Авыл җирлекләрендәге техникадан тыш үзләренең көче җитмәгән урыннарда безгә ярдәмгә нефтчеләр килде. Бу эш әле бүген дә дәвам итә. Бик зур рәхмәт аларга. Где дороги были заметены так, что МТЗ не мог пробиться, тяжелой техники нам помогли наши нефтяники. До сих пор работа эта продолжается местами. Коммуналь хезмәтләрнең эшенә кашкы йокыга талган автомобильләр зур комачаулык тудыра. Шуны исәпкә алып, башлык халыкка кар җыю техникасына комачауламаска үтенеп мөрәҗәгать итте. Просьба скоординированно и качественно. Автомобильләрне вакытында алып, коммуналь хезмәтләр эшчәнлегенә комачаулык тудырмавыгызны сорыйм. Аларга теләктәшлек күрсәтсәгез, эш тизрәк барачак. Компании могли своевременно работу эту завершить. Һава шартларына бәйле рәвештә бу арада кибет киштәләренең бушап калуы да күзәтелә. Тимур Ногуманов әлеге мәсьәләгә дә кагылды. 22 гыйнварда йөк машиналарының хәрәкәтен чикләү тәмамланды. Шуңа күрә кибетләргә сөт, ипе, яшелчә һәм җиләк-җимеш кайтару тәртипкә китерелде, диде ул. Шул ук вакытта һава шартларына бәйле чикләүләр вакытында юлчыларга ярдәм күрсәтүчеләргә дә рәхмәт белдерде. Мы организовали и пункты обогрева, и скорой медицинской помощи. Без медицина ярдәме күрсәтүне җылыту, ашату нокталары оештырдык. Ә менә ирекле ярдәмчеләр башкарган хезмәт аерата мактауга һәм рәхмәткә лаек. Того, что кто-то был голодный, а, наверное, это вот такое правильное соучастие, единение, которое вы все показали, и это очень ценно и здорово. Шәһәр һәм районда хисап җыелышлары дәвам итә. Берәүләр микрорайонда ел дәвамында нинди эшләр башкарылганын белә, икенчеләр халыкны нинди мәсьәләләр борчый икәнне ачыклый. Безнең иҗат төркеме 21 һәм 21А территориаль иҗтимагый үзидарә советында башкарылган эшләрне белеп кайтты. Мирза Тахиров исемендәге беренче лицейда узган халык җыены 21 һәм 21А территориаль иҗтимагый үзидарәләре рәисләренең чыгышларыннан башланды. 21-нче территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе Рәшит Рафиков 2022 елда Татнефть компаниясе инвесторлыгы белән беренче урта мәктәпне реконструкцияләү башлануын һәм 2023 елның 1 сентябрендә балалар өчен Мирза Тахиров исемендәге беренче лицей үз ишекләрен ачуын билгеләп узды. Благодаря реконструкции школы вокруг нее был проведен капитальный ремонт дорог. Мәктәпне төзекләндерү нәтиҗәсендә юллар һәм тротуарлар яңарды. Тахиров мәктәп Дивонская урамнарында инженерлык коммуникацияләре алышынды. Вы сами это все видите. Прекрасная школа, идеальная. Халык белән очрашуда хукук саклау органнары, идарәче компанияләр хезмәткәрләре, шулай ук Әлмәт районы буенча янгын күзәтчелеге начальнигы Равил Хусаенов, район башкарма комитеты җитәкчесенең хукук мәсьәләләре буенча урынбасары Дамир Яфизов чыгыш ясады. Вроде и в городе живете, вроде и не живете, так что говорит. Если многоквартиры дома, большой частный сектор. Хисап җыелышында хезмәт күрсәтү һәм шәһәр идарәләре вәкилләре, күп фатирлы йортлар буенча өлкәннәр һәм микрорайонда яшәүчеләр катнашты. Халык үзен борчыган сорауларны бирә алды. Соңгы 3-4 атна дәвамында безнең районда бик күп йортсыз этләр барлыкка килде. Что принимается по данному поводу? Берәүләрне йортсыз этләр мәсьәләсе, икенчеләрен яктылык, өченчеләрен коммуналь түләүләр һәм квитанцияны яңадан исәпләү борчыды. Микрорайонда яшәүчеләр сорауларының күп өлеше шәһәрнең коммуналь хезмәтләр адресына юлланды. Нариманова, ни канализации, ни ливневки нет, абсолютно, ни тротуара, и лужа большая посередке. И вот дети
ходят по этим лужам. Возьмите, пожалуйста, под контроль. Очрашу барышында халыкның барлык проблемалары һәм теләкләре теркәлде. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәтсел компаниясе. Дәвам итәбез. Төбәгебезнең төп байлыгы аның эшкә батыр, талантлы шәхесләре, нефтчеләр, табиблар, авыл хуҗалык хезмәтчәннәре, укытучылар, әлеге һәм башка һөнәр ияләре калабызның данын еракларга таратучылар. Бигрәк тә үз осталыкларын буыннан буынга тапшырып яши белгән династияләр мактауга лаек. Чираттагы материалыбыз 450 еллык гомуми педагогик стажы булган Вәли Әхмәтовлар нәселе хакында. Бу гаилә Әлмәт районындагы зур династияләрнең берсе. 4 гасырдан артык татар халкына белем һәм тәрбия бирүче, авылларда мәгърифәт уты кабызучы зур гаилә турында үзе дә шул гаиләнең бер вәкиле булган хезмәттәшебез Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Мен бик бәхетле гомер кичердем. Һәм бүгенге көнне дә бик бәхетле әби мен, бик бәхетле әни мен, бик бәхетле кодагый мен, бик бәхетле кеше мен. Атаклы галимгә дә, төзүчегә дә белемне укытучы бирә. Нәселле педагоглар гаиләләрендә укучыларга, балаларга мәхәббәт белән караган, иҗади якын килеп хезмәт иткән Вәли Әхмәтовлар династиясенең нигезе, тоткасы Әнвәр ага һәм Лена ханым. Алар Әлмәт районы Сөләй авылында яши. Әнвәр Таҗмөхәммәд улы озак еллар рәсем сызым дәресләре алып бара. Тырыш остаз Сөләй мәктәбендә тәрбия, укыту бүлеген җитәкли. Ул ТСРның атказанган мәдәният хезмәткәре. Лена Мутый кызы 35 ел гомерен балалар тәрбияләүгә багышлаган мөгаллимә. СССРның һәм ТССРның мәгариф отличнигы. Ул укытучылар династиясенең икенче буын вәкиле. Мине Иске Михайловка мәктәбенә пионер вожатый итеп билгеләделәр. Беренче хезмәт юлымны мин шушы Иске Михайловка мәктәбендә пионер вожатый булып эшли башладым. Татар теле һәм әдәбияты укыттым гомер буена. Әтиләре башта хезмәт укытты, физкультура укытучысы да булды. Берничә ел завуч булып та эшләде. Нәсел шәҗәрәсе бу гаиләнең горурлыгы. Гомерләрен мөгаллимлек эшенә багышлаган, балаларында, оныкларында бу эшкә мәхәббәт уяткан кешеләр алар. Әнвәр абый белән Лена апа 4 кыз үстерә. Аларның 3-се укытучы һөнәрен сайлый. Улы кызлары нефть өлкәсендә эшли. Гаиләдә балалар да әти-әниләренең эшен күреп, укытучы хезмәтенә хөрмәт белән үсәләр. Һәм аларның берничәсе бүген әби-бабаларының лаеклы дәвамчысы. Әти белән әни беренче чиратта үзләренең гаилә тормышы белән безгә үрнәк булдылар. 58 ел бергә иңгә иң куеп, бер-берсенә ихтирам хөрмәтне югалтмыйча яшәделәр алар. Аларның мәхәббәте искиткеч булды. Шушы йорт нәселне җыеп барлап торучы төп йорт булды. Бу мәгърифәтле нәсел агачы күп тармаклы. Әнвәр абый белән Лена апаның нәсел агачлары кушылгач, ул бернинди давылларга да бирешми торган ныклы нәселгә үрелгән. Һәм иң мөһиме, династияның хезмәт стажы ишәягенә бара. Әнвәр Таҗмөхәммәд улының Хәтер сукмагы китабы да бу гаиләнең тагын бер горурлыгы булып тора. Хәтер сукмагы китабы ул Сөләй авыл тарихы турында, андагы бик күп мәгълүматлар бүгенге көндә дә авыл халкы укый, үзенең туганнарын, дусларын эзләп таба, авыл турындагы тарихны өйрәнә белә. Бүген Лена апа кызларының яраткан әнисе, 8 оныгының ак яулыклы әбисе, 15 оныкчыгының дәү әбисе. Аларның игътибарына, назына күмелеп яши. Һәм бүген ул 88-нче туган көнен каршы ала. Ходай биргән гомреңне шулай сәламәт килеш, рәхәт итеп, күп еллар әле каршыларга язсын. Җыелышып монда килү һәр вакыт рәхәт безгә. Кылган игелекләреңә, яни рәхмәтебез зур сиңа. Алсу Әхмәтҗанова, Илһам Әхмәтҗанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Бөгелмәдә татар мәдәният үзәгендә Кыш бабай резиденциясе ачылды. Бу татар милли Кыш бабай яшәгән тылсымлы урын. Интерактив мәйданчыкта көн сайын гыйнвар ахырына кадәр кунакларны кабул итәләр. Татар фольклоры элементлары белән үрелеп барган кызыклы программаны Айгөл Шәрәфиева карап кайтты. Әкият балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр чын әкияткә килеп эләкте. Кыш бабайның кышкы биләмәләренә булган искиткеч сәяхәт танышудан башланып китте. Бу чын Кыш бабай йорты. Биредә ул һәм кар кызы киеп йөрүче туннар, киез итекләр. Соңгысына кичкенә генә мастер-класста оештырганнар. Потом горячей водой заливаются, и потом берут вот такой вот каток и катают. Иң кирәк әйбер Кыш бабайның аягында ак киез итек булырга тиеш. Менә без Кыш бабайның киез итекне
Кыш бабайның оягына киген киіз итекне әзерләү процессын балаларга күрсәттек. Сарык йонын чистартып, аны язып, аннан соң аны калыпка салып, аны ничек иттереп формага китерәләр, аны ничек иттереп киптерәләр, һәм аннан соң инде ничек менә шушындай мотор киез итекләр килеп чыга микән, балалар бик рәхәтләнеп, бик кызыксынып карадылар һәм карыйлар. Алар өчен бу бик кызык. Кыш бабай резиденциясында очрашу күңелле вакыйга. Монда кышкы кар бөртекләрен генә түгел, әкиятнең онытылмас хисләрен дә тоярга мөмкин. Анда Яңа ел бәйрәме әле дә дәвам итә. Педагоглар әйтүенчә, уникаль геройлар белән очрашудан алган хисләр һәм тәэсирләрне балалар озак вакыт истә тота. Балалар инде монда без менә үзегез күреп торасыз. Бик теләп катнашалар, уйныйлар. Шигырьләр ятлап килдек. Кыш бабай турындалар безнең бик күп төрле шигырьләр дә белә, җырлар да беләләр, уеннар да беләләр. Кунаклар өчен ясалган интерактив күңел ачу программасы бик якты һәм мавыктыргыч. Кунаклар Кыш бабайның үзе белән очрашалар, аның ничек итеп хатлар, котлау открыткаларын язуын беләләр. Эң кызыгы инде балалар өчен Кыш бабайның йокы бүлмәсе. Кыш бабай кайда йоклый, нәрсәгә ятып йоклый, карга ятып йоклыймы? Без инде Кыш бабайның бик матур йокы бүлмәсен ясадык. Анда бик матур мендәрләр һәм һәр анда 7 мендәр, һәр мендәрнең үз исеме бар. Ни өчен 7 мендәр? Чөнки атнада 7 көн, һәр көннең үзенең исеме һәм һәр көнне Кыш бабай үзенең мендәрен кочаклап йоклый икән. Күңелле конкурслар, табышмаклар чишү, кышкы персонажлар белән очрашу. Чара ахырында барлык кунаклар да Яңа елны искә алып чыршы янында әйләнә һәм Кыш бабай белән фотога төшә. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Лучальма телекомпаниясе. Казахстанда 10-нчы халыкара турнир һәм спорт акробатикасы буенча өлкә ачык чемпионаты узды. Ярышлар Казахстан СССРның атказанган тренеры Анатолий Емпольский истәлегенә багышланды. Дуслык турниры Россиянең, Үзбәкстанның һәм Казахстанның иң яхшы спортчыларын җыйды һәм Петропавловск шәһәрендә узды. Әлмәт акробатлары яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Данил Зимин һәм Владислав Волгин парда, Виолетта Симакина белән Дарья Попова парларда көмеш призерлар булды. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнудинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.